Үткәрәбез. Кадышева бистәсендә яшәүче халык шундый кунакчыл. Алар һәрвакытта да безнең чараларда катнашалар, рәхәтләнеп катнашалар. Сабантуйларда үткәрәбез без, бүләкләр җыябыз сабантуйга. Менә көз җиттеме, аулак үткәрәбез инде. Халык монда иләрендә генә бикләнеп ятмый, безнең мәдәният йортына да килә, бик күп итеп концертлар оештырабыз. Әнә биегәннәрен, җырлаганнарын ишетәсездер инде. Без инде шушы Кадыш бистәсенең культура йортына йөри торган Зәңгәр күл ансамбленең артистлары булабыз. Барысы да. Барыбыз да, кызларыбыз, егетләребез. Күпчелеге инде без Казаннан килеп йөрибез. Кадыш бистәсенә йөрсәк тә, бөтен концертларда без катнашабыз. Һәрвакытта да күпчелегебез инде без хәзер лаеклы ялга чыктык дип өйдә тик кенә утырмыйбыз. Җырлар белән яратабыз, җырларга яратабыз, биергә яратабыз, шигырьләр яратабыз. Гомумән менә кайныйбыз. Илсә Камалова, мен бу ансамбльнең руководителе булам инде, һәм аккомпаниаторы булам. Бу аулагы и дигән менә театральна композиция безнең менә. Ул элекке безнең ничек яшьләр, ничек әти-әниләр таныштыканнар, ничек алар бер-берсен тапканнар. Шуны менә без кешегә, тамашачыга шуны бүген күрсәтеп алдык. Булар барда кул эшләре. Бик матур итеп төшерелгән. Менә бу Миңсылу апаның кул эшләре, үзе эшләгән эшләр булар менә. Буларга ул конкурсларда birinci urunlu yollarına. Әтиемнән мин калдым, мин мандолина уйнарга, әле мине түгел, мәктәптә аның укучылары тузы өйрәнделәр. Минем идә ике апам, алар да мандолина да уйныйлар. Thank you.